Фәния Габидуллина. Яшьлек хатасы. Илсөярнең кызы бәпкә үләнле ихатага канатланып кайтып керде дә, әнисенең кочагына атылды. Әнием, мине кияүгә сырыйлар. Җиткән кызының бу хәбәре ананы бик шатландырса да, хәтирәләр аны үкенечле мәхәббәте калган яшьлегенә алып китте. Илсөяр 4 балалы гаиләдә иң өлкәне булып бердән-бер кыз иде. Шуңадырмы эшкә дә уңган, укуда да өлгер, гомумән бар яклап та җитез булды. Андый кызлар авылда күз уңында булучан. Баштарак өлкәннәрнең мактау сүзләренә иркәләнде кыз. Аннары буй җиткергәч, егет җиләннең соклануыннан кайда гына барса да юл бүлүләреннән рәхәтлек кичерде. Ә үзенең күңелен бары бер егет, Илдар биләде. Ул да төшеп калганнардан түгел иде. Күк чәчәктәй зәп-зәңгәр күзле, баһадир гәүдәле, сүзгә дә оста. Иң мөһиме, кино кичәләрдә ул да Илсөярдан күзен алмый. Бер-берсенә читтән озак күз атып йөрмәде алар. Егет кызны көндә өенә кадәр озата бара торган булды. Авылда яшьләр хакында яратышалар икән дигән сүз тиз таралды. Яшьләре бер чама булса, бәлки, мәктәпне тәмамлауга ук өйләнешеп тә куярлар иде. Укуын бетерүгә Илдарны армиягә алдылар. Ә Илсөяр көтәргә вәгъдә биреп озатып калды. Китүенә атна да узмады, егеттән сагыну катыш мәхәббәт хатлары килә башлады. Илсөяр дә язды. Бу хатлар егетнең солдат хезмәтен җиңеләйтсә, кызны мәктәптән соң укуын дәвам итәргә дәртләндерде. Илсөяр мәктәпне алтын медальгә тәмамлап, иң шәп уку йортларының берсенә документларын илтеп тапшырды. Бу хакта егетенә хәбәр итмәскә булды. Укырга кереп кайткач, сөенче алып хат язармын, ул да шатланыр дип уйлап, Мәскәүгә юл тотты. Ни өчен Мәскәүгә? Уфага гына барса ни булган иде? Менә инде 2 дистә ел телгәли бу үкенечле уйлар аны. Әти-әнисенең, укытучыларының йогынтысы да булды бугай. Янәсе, алтын медаль белән Уфада ни калган сиңа? Шулай диде шул өлкәннәр. Укырга бик җайлы керде Илсөяр. Шатлыгын уртаклашып, озын итеп солдатына хат та язды. Илдар да сөенгән. Син минем булачак галимәм дип хат язган әнә. Киләчәктә бергәләп ничек яшәү турында да сүз кузгаткан. Син балалар укытырсың, ә мин иген игәрмен. Йорт салып башка чыгарбыз. Бездән дә бәхетле кеше булмас. Шулай хыяллана яшьләр. Бәхетләренә бер генә адым, кул гына сүз, кочакка керергә тора. Тик яна олылар сүзенә кулак сала кыз. Мәскәү хәтле Мәскәүдә укып, таралырга торган авылга кайтып, колхозчы балаларын укытмассың инде. Яратса, Илдарың да яныңа барып укырга керсен. Армиядан кайткан Илдарына кыз бик җитди һәм дөньяны күп күргән өлкәннәр үгет насихатын хәтерләткән хат яза. Тик солдат чыныгуы алган егетне колхозда да көтеп алганнар икән. Язгы кыр эшләренең кызган мәле, өр-яңа тракторга утыртканнар, аннары өр-яңа комбайн бирергә торалар ди. Йорт салырга ярдәм итәчәкләрен, инде урынын билгеләп тә куйганлыгын хәбәр итә егет. Өйләнәсе генә калды. Синең укуыңны тәмамлаганны көтәм. Сөйгәне аның артыннан җир читенә килер дип өметләнгән кызның горурлыгына тия бу сүзләр. Һәм ул Илдарга хат язмый. Ә үзе эштән генә хатым күренмәгәч, үзе яныма килер дип өметләнә. Тик авылда Илдар баш аягы белән эшкә чума. Шулай да укуын тәмамлагач, Илсөяр кайтмый калмас дип көтә. Диплом алган җәй дә үтә, көз дә җитә, әмма кыз суга төшкәндә юк була. Хат артыннан хат язып карый Илдар, кызның әти-әниләренә барып хәлен дә сораша. Тегеләре бик кырыс кына, безгә дә хәбәре юк дип күзләрен яшерәләр. Кызу урак өстендә Илдар вакыт акканын бик сизми. Тик кышка кергәч, егетнең күңелен ниндидер сагыш, кадерле нәрсәсен югалту хисе биләп ала. Яңа ел бәйрәменә әзерлек көннәрендә авылда хәбәр тарала. Илсөяр Мәскәүнең бер бай татарына кияүгә чыга икән. Әти-әнисе туйга әзерләнә ди.
Кемдер дөрес эшли, югары белем алып авылда шиләнергә. Икенчеләре Илдарын ничек тиз онытты, гомергә аерылмас пар иделәр бит. Бер хәл булып кына туй ясыйлардыр, тора алмас, кайтыр диделәр. Тик Илсөяр кайтмады. Илдар хатлар да язып карады. Тәүдә алар китте дә хәбәрсез югалды. Соңрак адресат монда яшәми дигән мөһер белән кире кайтты. Илдарның күңеле сүрелмәсә дә, өмете көннән-көн сүнә барды. Бу хәлләр турында Илсөяргә шунда берәрсе хәбәр биргән булса икән. Илсөяр Илдардан хат килмәвенә тәүдә әллә ни игътибар да итмәде. Чөнки бик җитди эшләр тора иде алдында. Укуын тәмамлау белән аспирантурада калды, гыйльми эшкә чумды, китапханәләрдән кайтып кермәде. Торыр урынын укуына якынрак җиргә үзгәртте. Ул бик хөрт иде, шуңа торагына бик кайтасы да килмәде. Нинди утырышка, җыелышка чакыралар, барысына да йөрде. Шунда танышты да инде ул татар бае белән. Аның байлыгыннан бигрәк фатирлы булуы, миңа кияүгә чыксаң, бүгеннән үк иркен фатирда торачаксың диюе кызыктырды. Үчиткәндәй Илдар да югалды. Яратып чыкмады кияүгә Илсөяр. Иренең бик итәгатьле, мәдәниятле, белемле булуы гына күңелендә кайнаган утны бераз баса иде. Иренең җылы кочагында чагында да Илдарын уйлады. Кайчак шулай онытылып киткәндә күзләрен ачып җибәрсә, дертләп китеп, иренең кочагыннан утка пешкәндәй атылып чыгар иде. Тора-бара тормыш үзенекен итте, кызлары туды. Илдария дип исем кушты аңа Илсөяр. Ят исем дип ире ризалашмаса да, күндерде ана. Үзе бер кайчанда кызын тулы исеме белән атамады. Һәр вакыт Илдар дип дәшәр булды. Кызы бераз үсә төшкәч, җәйге каникулларга Илсөяр аны туган ягына, әби-бабасы янына озата иде. Кыз бик тиз ияләште авыл тормышына. Көз җиткәч, китәсе килми тарткалашты. Мәскәүдә яшәсә дә, матур итеп татарча сөйләште. Авыл кызлары малайлары белән бик теләп уйнады. Югары сыйныфларда укыганда исә, җәй килүен түземсезлек белән көтеп ала иде. Аның шулай авылга тартылуын Илсөяр бер хуплады, бер шикләнде. Үзе сирәк кайткач, кызының анда ни белән шөгыльләнгәнен бик белеп тә бетермәде. Саф һава сулый, табигать кочагында рәхәтләнеп ял итә, катык, сөт эчә дип үзен тынычландырды. Студент булгач та кызы авылны ташламады.